Сегодня у нас будет тема по ультразвуковой чистке лица. Эльвира Бикмуллина белгечлеге буенча хисапчы декрет ялыннан чыккач эшендә кыскарталар. Шуңа икенче һөнәр үзләштерергә теләгән. Мәшгульлеккә ярдәм итү федераль проекты турында ишетеп гариза җибәрә ул. Хәзер косметологка укый башлаган. Укуны бетергәч, эшкә урнашырга, ачырга самозанятость и шул направление белән эшләргә. Илкүләм проектка Гүзәл Янбеков да кушылган. Ул 17 ел институтта мөгаллимлек иткән, 11 ел икътисад өлкәсендә эшләгән. Хәзер лаеклы ялда, өйдә утырасы килмиди. Ул булачак экскурсовод. Мин актив тормыш рәвеше алып барам. Өйдә утырасы килми, яна һөнәр үзләштерү теләге күптәннән бар иде. Шуннан мин монда. Бүген укучыларның беренче төркеме белән Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры да очрашты. Залда гүзәл затлар гына 8 март алдыннан яңа һөнәргә өйрәтү курслары хатын-кызлар өчен оештырылган. Косметологларны, бизәндерүчеләрне, фитнес-тренерларны әзерлиләр. Ниндидер генә һөнәр, ниндидер квалификация бирү генә түгел, ә беренчедән ул кешеләргә эш бирү. Чөнки аларның керемнәрен үзгәртү, керемнәрен яхшырту һәм шуңа күрә без эшлибез. Безгә эш бирүчеләр нинди заявкалар бирәләр, нинди кешеләр, нинди квалификацияларлы һөнәрләр аларга кирәк, специалистлар нинди кирәк, менә шул программалар буенча укытуны алып барабыз. Укыту демография илкүләм проекты буенча федераль акчалар хисабына алып барыла. Бу курсларны 50 яшьтән узган өлкәннәр, декрет ялында булучы аналар, эшсезләр, Украинадан күченеп килергә мәҗбүр булганнар уза ала. Быел Татарстанда шундый 6 меңнән артык кешене укытырга ниятлиләр. Бу илкүләм проект буенча безнең филиал 16 һөнәри программа алып бара. Алар арасында косметолог-эстетист, дизайн, хезмәткәрләр белән идарә итү һәм бухгалтер һөнәрләренә ихтыяҗ бик зур. Республикада укыту өчен төркемнәр туплау дәвам итә. Әлегә 190 кеше белем алуга кирешкән. Узган елның яңа һөнәрне 9 меңнән артык Татарстанны үзләштерә. Аларның 92% эшкә урнашкан. Алия Сабирова, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы.